Республика бәйрәме алдыннан республика районнары һәм шәһәрләренең 46 гомуми белем бирү оешмасында онлайн режимда спорт көрәше белән шөгыльләнү өчен заллар ачылды. Безнең районда мондый бәхеткә Иске Кыргыз урта мәктәбе укучылары иреште. Проект кысаларында көрәш белән шөгыльләнү өчен бик уңайлы, күркәм, заманча зал үз ишекләрен ачты. Чарада хакимият башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рамил Хәертдинов, Яшьләр сәясәте һәм спорт комитеты рәисе Иршат Фасхиев, балалар, яшь-үсмерләр спорт мәктәбе директоры Ойдар Фәрхетдинов, Иске Кыргыз урта мәктәбенең физик культура укытучысы, милли көрәш буенча тренер Рөстәм Шәйхетдинов һәм көрәш түгәрәгендә шөгыльләнүче егетләр катнашты. Районыбызда милли көрәшкә зур игътибар бирелә. Туган төбәген данлаган, республикада, илдә төрле елларда танылу алган батырларыбыз белән Русия чемпионнары Александр Ким, Радик Фикиев, Әнәс Баев, Ләбиб Фатыйхов, Фәнзил Шәйхетдинов, Башкортстан чемпионнары Ринат Шәйхмәтов, Ришат Кәбиров, Фавадис Гаязов, Муса Галиев, Альберт Әхияруллин, Илвир Исламов, Озамат Хәйбрахманов һәм башкалар белән горурланабыз. Иске Кыргыз урта мәктәбендә яшь-үсмерләргә милли көрәш спортына зур кызыксынуны Башкортстан чемпионы Ринат Шәйхмәтов тәрбияләсә, бүгенге көндә егетләргә көрәш серләренә оста педагог Рөстәм Шәйхетдинов өйрәтә. Безнең Кыргыз мәктәбе битендә элегрәктән үк спортчылар белән билгеләнгән. Һәм дә инде әлеге вакытта да безнең бер елда калмый көрәш кружогын барабыз. Ул түгәрәккә бик теләп йөриләр. Бу ничәмә еллар йөргән безнең 9 класс укучысы Фаукаев. Ул берничә тапкыр җиңүче дә булды. Аның апайы 7-дә укый Фаукаев Данил. Һәм дә шул 7 класстан Биктагиров Данил. Түгәрәктә 12 яшь үсмер шөгыльләнә. Алар район, республика бәйгеләрендә, Сабантуй бәйрәмнәрендә сынатмыйлар, призлы урыннар алып, район данын яклыйлар. Мин Фаукаев Данил, мин көрәшә башладым младший класслардан ук. Мин күп соревнованияларда булып, призовой урыннар алып кайттым. Безнең тренерыбыз Рустам Хәсәнович, ул безне өйрәтә яңа бросокларга, яңа приемларга. Мин сабантуйларда катнашып, урыннар алам. Каждый ел катнашам. Көрәш миңа бирә көч, үз-үземне якларга бирә. Киләчәктә республика ил чемпионнары исемлегендә Иске Кыргыз урта мәктәбе укучылары исемнәре дә урын алыр дип ышанып калабыз. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.